Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hörmetli din kardeşlerim. İhlas күңелдән Рамазан гаете белән котлыйм. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an-ı Kerim'de ya eyyühellezine amanu kutiba aleykumus-siyam kama kutiba alellezine min qablikum leallekum tettakun. Ey iman китерген бәндәләрем, сезгә ураза фарыз кылынды. Әүвәлге халыкларга фарыз булганы кебек, шаят сез тақвалылардан булырсыз дип әйтте. Аллаһа шөкер, ай буе уразалар тоттык. Аллаһ субхanahu wa ta'ala тоткан уразаларыбызны, биргән фитр садакаларыбызны кабул итсен. Һәм сөйкле Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям: "Ман сама Рамаданан иманан ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama min dhanbihi." Кем Рамазан аенда ураза тотса, иман белән бергә, ва ихтисабан һәм Раббыбызның мәрхәмәтенә өмет иткән хәлдә, гуфира лаху ма taqaddama min dhanbihi, аның барча гөнаһлары гафу ителер. İnşallah Allah subhanahu wa ta'ala bu Ramazandan son bizning gunohlarimizni гафу итсен һәм бу гаиттә, шипшиста яңа тугандай балалар кебек катнашырга насыйп әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.